Esenmisi sefirde яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Шәһәрдә көзге ярминкәләр дәвам итә. Фермерлар нинди продукцияны тәкъдим итә? Лилия Гатина күреп кайтты. Төзекләндерү, тормыш сыйфатын яхшырту һәм башка проблемаларны чей табыны артында хәл итәләр. 16-нчы комплекста беренче күршеләр үзәге ачылды. Дотар драма театры 30-нчы сезонын ачып җибәрде. Тамашачылар игътибарына Хуш ау Гыйдел премьерасы тәкъдим ителде. Спектакльне Эльвина Андрова күреп кайтты. Шәһәрдә ул хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Алар 3 мәйданда, төзүче стадионы янындагы Тукай яр буенда, ипподром территориясендә һәм Южный агросәнәгать паркында эшли. Ярминкәләрдә ул хуҗалыгы хезмәтчәннәре, җирле товар җитештерүчеләр, шәхси эшмәкәрләр һәм хәвәскәр бакчачылар катнаша. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Һава торышы яхшы булганга ипподром территориясендә сәүдә иртәннән үк бара. Киштәләрдә ит-сөт продукциясе, икмәк, күмәч, бәрәңге, башка яшелчәләр, балның төрле сортлары тәкъдим ителә. Татарстан Республикасының 13 районыннан барлыгы 1 тоннан артык авыл хуҗалыгы продукциясе китерелгән. Удмуртияның Алнаш районынан килдек. Юка баланың бәясе 1 литры 700 сум тора. Гречишный баланың бәясе 600 сум тора 1 литры. Чәчкә баланың бәясе 1 литры 500 сум тора. Өлкәннәр 10 көнлеге барышында ипподром майданында бәйрәм рухы хөкем сөрде. Актаныш һәм Сарман муниципаль районнары чәй өстәлләре оештырды. Анда кыймак, варенье, бал һәм башка сый-хөрмәт белән чәй эчәргә мөмкин иде. Инде ут калдык. Бик әйбәт диләр. Ошап парыбыз әле бүген. Бәясе буенча ашадыңсың барысы да? Нормально, әйбәт. Ит та алдым, улым, горчица да алдым. Җимеш та алдым, Аллага шөкер. Бәясе буенча ничек? Бепкәм сейчас алмыйбыз аларны монда канәгать. Ярминкәләр 28 декабрьгә кадәр шимбә саен иртәнге сәгать 8-дән көндезге 3-кә кадәр эшләячәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Беренче автомобиль юлында 2 катлы юл чишелешләре салыначак. Проектлар 2020-2021 еллар планына кертелә. Чишелешләрнең берсен төзелеш индустрия базасы мәйданында салу күздә тотылган булса да, проект ахырына кадәр төгәлләнмәде. Юл чишелешләр ярдәмендә шәһәр хакимияте бүкләр проблемасын хәл итәргә ниятли. Орловка буҗрасы һәм Иске Сарман урамы белән беренче юл кесилешендә дә 2 катлы чишелешләр булдырылачак. Зәп бистәсендәге бетон баганалар ахырына кадәр җиткерелмәгән төзелеш эшләренең мисалы. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев белдерүенчә, ниһаять бу эштә алга таба китеш бар. Булачак төзелеш эшләренә проектлар булдырыла, бәяләү үткәрелде, шулай ук тотылачак акча күләме дә билгеләнгән. И там проект, сметная стоимость порядка каждой развязка второго уровня более 2 миллиардов рублей. Нужно работать с федеральным агентством, с министерством. Есть обращение в наш адрес, да, по согласованию проекта. Видели? Подписанное, значит, соответствующими федеральными структурами. Йорт һәм микрорайон проблемаларын чей табыны артында хәл итәчәкләр. 16-нчы комплекста Рем жилстрой идарәче компаниясе шәһәрдә беренче күршеләр үзәген ачты. Ул төзекләндерү, тормыш сыйфатын яхшырту һәм башка мәсьәләләр буенча фикер алышу максаты белән булдырылды. Үзәкне ачу тантанасында безнең иҗат төркемендә булды. Күршеләр үзәге шәһәрдәшләр өчен оештырылган җәмәгать урыннары. Анда һәркем очрашуда каралачак мастер-класс яки лекциялар темасын тәкъдим итә ала. Төп максат беренче чиратта мөһим проблемаларны уртага салып сөйләшү һәм хәл итү өчен күрше булып яшәүче кешеләрне үзара якынайту. Кому-то интересует, как провести собрание, кого-то интересует квест, как мы организуем, кого-то интересует диетология, например, когда будет такая лекция. То есть каждый для себя найдет то, что ему по вкусу, то, что ему ближе. В нашем городе активно проводится обсуждение по программе благоустройства территории и программы «Наш двор». То есть эту площадку мы тоже готовы представить для того, чтобы соседи собрались и что-то обсудили. Быел шәһәрдә электротехников идарәче компаниясеннән дә шундый күршеләр үзәге барлыкка килергә тиеш. 3 ел программада безнең ишек аларын яхшырту, аларны реконструкциялау, аларны яшелләндерү һәм балалар майданчыклары кую
һәм дә спорт малын чыгарып куй. Менә шушы зур программада без күрәбез, менә шушы безнең күршеләребез, безнең менә яшәгән шу өйләрдә, алар ярдәме белән, аларның менә әйтемнәре белән, алар ничек күрәләр шушы программаларны. Без уйлыйбыз шушы эшләрне яхшыртырга һәм алдагы көннәрдә дә бу эшне алып барабыз дип ышанабыз. Күршеләр үзәге ил күләм проекты. Ул берничә ел гамәлдә. Һәр төбәктә диярлек 5-кә якын шундый үзәк уңышлы эшләп килә. Уңай нәтиҗәләр дә бар. Хорошие примеры города Кирова, когда люди, объединившись на базе одного такого центра, решили многие вопросы, связанные с целым микрорайоном. Это и благоустройство, это и взаимодействие с пожилыми людьми. То есть это движение микрорайона вперед. 16-нчы комплекста урнашкан үзәккә теләге булган һәркем йөри ала. Күршеләрнең беренче очрашуы 8 октябрьдә булачак. Аларга хуҗа кебек яшә коммуналь квестын узарга тәкъдим ителәчәк. Киләчәктә мондый үзәкләр Чаллының һәр микрорайонында барлыкка килә дип көтелә. Эльвина Андрова, Константин Величко, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Шәһәрнең мәдәни учреждениеләре яңа иҗади сезоннарын ачты. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә мәдәният идарәсе башлыгы Румил Кәрәмиев сөйләде. Мисал өчен Мастеровой рус драма театры 45-нче юбилей сезонын башлый. Әлеге коллектив Россиянең кече шәһәрләре театрларының дәрәҗәле фестивалендә җиңү яулады. 13 октябрьдә Курчак театры яңа сезонын Мишкинның Шишки спектакль белән ачачак. Орган залында Латвия, Франция, Германия һәм Италиядән килгән тонналган башкаручыларның чыгышлары көтелә. Сара Садыйхова исемендәге концертлар залында Аккош күле балеты куелачак. Шәһәр тарихы һәм экология музеенда шәһәрдәшләр өчен кызыклы күргәзмәләр оештырылачак. Моннан тыш эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә киләсе елның мәдәни темасында билгеләделәр. 2020 елда илебез Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтә. Мәдәни чараларның күбесе нәкъ менә әлеге вакыйгага багышланачак. Ярчалы Татар дәүләт драма театры үзенең 30-нчы юбилей сезонын Яксуф Шафиков пьеса буенча куелган Хуш Агыйдел драма спектакле белән ачты. Спектакль метафора формасында эшләнгән. Шул ук вакытта кешелеклек сыйфатлары да саклана. Режиссер Фаил Ибрагимов куйган бу спектакльдә актерларның искиткеч уйны, команда осталыгы һәм берлеге сизелә. Иң мөһиме төгәл һәм сәнгатьле куелыш. Сезон дәвамында театр коллективы тамашачыларга 32 спектакль тәкъдим итәчәк. Шул исәптән 5се балалар аудиториясе өчен. Яксуф Шафиков әсәре буенча куелган Хуш Агыйдел спектаклен безнең хәбәрчебез дә күреп кайтты. Әлеге драма чыннан да тамашачыны уйланырга мәҗбүр итә. Театр сөючеләр премьераны түземсезлек белән көтеп алды. Тулырак алдагы сюжетта. Чаллы дәүләт татар драма театры 30-нчы сезонын аншлаг белән башлый. Тулы зал көчле алкышлар белән артистларны каршы ала. Сәхнәдә театрның әйдәп баручы артистлары. Туп рольләрнең берсе Бишураны Миләүшә Имамова уйный. Бишура ул кешедә түгел, ул хайванда түгел, ул ниндидер бер хәтта энергия дип әйтергә дә мөмкин. Ләкин ул кешегә дә әйләнә шул ук вакытта. Ул үзгәрергә дә мөмкин. Хөкүмәтнең ялгыш карарлар кабул итү нәтиҗәсендә үзенең нигезен ташлап китергә мәҗбүр булган Фатих һәм гомер буе читтә газапланып үзенең йортын, авылын, нигезен сагынып яшәүче Фатих турында һәм шул Фатихны менә мин уйныйм. 93 яшьлек абзыйны. Артистлар бу спектакль өстендә 4 ай эшләгәннәр. Бу иң катлаулы эшләрнең берсе иде дип белдерде труппа вәкилләре. 20 ел элек язылган Хуш Агыйдел әсәре хәзерге көндә дә бик актуаль. Чөнки ул туган җир, туган нигез, туган йорт турында. Автор һәм куючылар тамашачыларны татар милләтен саклап калырга өнди. Озак йөрде бу әйбер. 10-15 ел йөрде. Минем өлгереп җитүне көткәндер. Минем менә шушы табигатьне лыгайганны көткәндер. Татар кешесенең асылы турында бу спектакль. Башта «Прощание с Агыйделем» яздым мен китап. Сборник минем бар. Аннан соң уже тәрҗемә итеп пешердем инде Хуш Агыйдел. Ул бик безнең трагический хәлләр, ул безнең бу якта яшәгән татарларга түгел, бөтен урысларга да шулай ук. Тамашачылар игътибарына милли җырлар тәкъдим ителде. Аларны башкарганда фонограмма бөтенләй кулланмады. Тамашачыларның берсе дә битараф калмады. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бунгамнашлар, мен сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр. Мебельный Октоберфест Вильдом. Диваны, приходи, покупай Вильдом Алтынай.